Хайырлы көн Татарстан, исәнмесез хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы эш көне телибез. Бүген 22 июнь, чәршәмбе көн. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне. Бу көн ил тарихына иң кайгылы көннәрнең берсе булып кирип калган. 1941 елның 22 июнь таңында фашист Германиясы илебезгә бәреп кергән. 1418 көн һәм төн дәвам иткән кан кыйгыч сугышта СССР 27 миллионлап кешесен югалткан. Хәтерлибез, горурланабыз. Бүген хәтер көне уңайнан хәтер шәме ил күләм акциясы уза. Казанда әлеге акция 21 июньнән 22 июньгә каршы төндә Җиңү паркында узды. Бөтен дөнья татар конгрессында Татарстанның төбәкне өйрәнүчеләр җәмгыяте белән берлектә Бөек Ватан сугышында Татарстанның һәм татарларның җиңүгә керткән өлеше дигән темага түгәрәк өстәл оештырды. Чарада тарихчы археолог Татарстанның татар төбәкчеләре оешмасы рәисе Альберт Борханов катнашты. Бүген ул студиябыз кунагы. Исәнмесез, Альберт әфәнде, хәерле көн. Хәерле көн. Бу чара турында әйтеп киттегез. Мин үземнең инициативам безнең төбәкчеләр белән сөйләшеп, һәм галимнәрне чакырып Бөек Ватан сугышы беренче китапны кичә тәкъдим иттек. Чөнки безнең төбәкчеләрнең төп юнәлешләре ике юнәлеш. Беренче татар авылларының тарихын өйрәнү һәм китапларын язу. Һәр авылның караганда анда төрле вакыйга Бөек Ватан сугышы турында да бик күп китаплар чыгып бара. Шуннан икенче юнәлеш бу шәхесләр турында. Без менә шәхесләр аркылы милләтне танытабыз, шәхесләрнең биографиясын, әдәбият иҗатын, тормышын өйрәнәбез һәм аларның мирасын һәм мәңгеләштерү турында. Төрле районнарда мондый акциялар буенча мемориал токталар куялар, һәйкәлләр. Менә былтыр без Серов шәһәрендә һәм Екатеринбургта Җәлилнең һәйкәле күп кеше сорый торган. Җәлил бит без аны казак дип уйлаган, ул татар икән. Шуның өчен милләтне таныту бөек шәхесләр һәм гади кешеләрне авылда яшәүче менә күп кенә конференциялар күптән түгел 1 апрельдә без үткәргәнек Питрәч районында конференция. Питрәч районы һәм Казан арты тарихы һәм Мәвлүд Кулы 17 гасырда безнең бөек шәхес, аның исеменә багышланган һәм аның китаплары 2 китап чыгарганек. Буквально 1-2 көн элек без менә җыентыкны конференцияны чыгардык. Шуның өчен без менә кичә җыелып коллегалар белән безнең Харис Салихҗан абыйның китабын чытай, бабайның малайлары дигән ул бит Бөек Ватан сугышында катнашкан 95 ел полковник, аның китабын иттек. Шуннан соң Әхметшин Фархатның Лаиш районындагы үзенең бабаларына багышланган һәм хәзерге Сириядә катнашкан бер туганына багышланган Кубрат ханның оныклары дигән китабы һәм Михаил Валерьевич һәм Соня Мансуровнаның Йошкар-Олыдан китаплары Нет России семьи такой дигән. Һәр гаиләдә алар инде һәр вакыт татарларның безнең Бөек Ватанда сугышкан, кайда күмелгән, кайсы җирдә һәлак булган, нинди орденнарга, бүләкләргә тиеш булган, аларны күтәреп һәр конференцияда һәм һәр чарада Михаил Валерьевичның командасы һәм безнең төбәкчеләр белән бергә шул эшне алып баралар. Зур материал. Менә бу китапларны без инде әйтеп киттек. Менә бу конференциянең исеме Татарстанның һәм татарларның Бөек Ватан сугышына керткән өлеше дип атала. Менә бу китапларны кайдан табып була? Беренчедән бу китаплар инде күбесе чыга, һәр кеше шәхси акчаларны чыгаралар. Кемдер спонсорлар, ул китаплар авторларын да беренче чиратталар библиотекаларга тапшырыла. Кем теләгән кешене табырга була, безнең аркылы да безгә килеп тора, без библиотекага тапшыралыбыз һәм һәр автор үзләренең китапларын мөмкин булганда кичә презентациядә тараттылар. Альберт әфәнде, менә без инде әйтеп киттек, бүген хәтер көне һәм безнең илебездә гомумән хәтер көннәренә зур игътибар бирелә. 15 октябрь шулай ук илебездә хәтер көне, анысы инде Явыз Иванның Казан ханлыгын яулап алу белән бәйле. Һәм инде менә бу теманы инде тагында киңәйтебрәк сөйләсәк, күптән түгел Рязань өлкәсе Касыйм шәһәрендә Сөембикә ханбикәгә һәйкәл ачылды. Һәм сез дә әлеге чарада катнаштыгыз. Һәм әлеге чарада катнашып калмыйча, менә шушы Касыйм шәһәренә төбәк
тур да оештырырга, туристик тур оештырырга дигән фикер әйттегез сез. Менә аны сез ничек күз алыйсыз? Мен былай дип әйтәсем килә. Беренчедән Бөек Ватан сугышында без әле күптән түгел генә ул 70-80 ел дип әйтик. Аларны да искә алырга тиешбез. Татарлар һәрвакыт батыр инде. Саны буенча, геройлар буенча да. Ләкин безнең борынгы тарихын да белергә кирәк. Чөнки татар тарихы әйттем, авылларның тарихын өйрәнү беренчедән дә борынгы авыллар шәхесләр төзегән, аларны кемдер Себердә, кемдер Уралда, кемдер. Без әле күп көнбатыш татарларны менә Ока һәм Сура елгасы арасында яшәгән татарларны Касим ягында әле бик начар өйрәнгән. Без Пенза ягында әле күптән түгел Темников, Төмән дип әйтәбез. Ул якта китаплар чыгып тора. Хәзер төбәкчеләр, тарихчылар өйрәнә. Без әле Казан белән Касим һәм башка ханнарның тарихында бер яктан белгән, галимнәр белән халык белеп бетми күп. Шуның өчен Сөембикәнең һәйкәлен кую шәхес аның тарихын күрсәтү, аны тормышы фаҗигале булса да батырлыкның символы дип әйтәбез. Халыкның мифология йөрәгенә кирип калган. Шуның өчен Казанда Сөембикә манарасы бар. Казакстанда аны куйдылар һәйкәлен. Хәзер Касимда кую, аны төрле кеше төрлечә карый. Казанда куярга кирәк иде. Ләкин бу эшләнгән инициатива Мәскәү аркылы Казанда катнашты. Шуның өчен бу чарада сез инде үзегездә булдыгыз. Матур итеп кенә чараны алып бардык. Монда бер яктан Мәскәүдә эшләүче, яшәүче Равил Гайнетдин безнең мөфти, безнең мөфти аның командасы һәм безнең Бөтен татар конгрессының командасы бергә сөйләшеп, бу чараны матур итеп кенә үткәрдек. Беренчедән әйтәсем килә, моның алдыннан без традиционный инде 5нче тапкыр Дум Мәскәүнең үткәрүче Россия Федерациясының аларның инициативасы һәм без анда кушылдык. Бер зур конференция үткәрдек, Мөхлисә Бубига багышланган һәм ул конференциянең инде исемендә дә аның менә программасы бик матур монда ителгән. Үз дәүләт, мәгърифәт, шәхес һәм ислам, татар һәм Россия тарихында дип. Аның без инде шул конференцияда безнең күбрәк Татарстаннан галимнәр һәм төбәкчеләр катнашты. Үзем зур команда алып бардым. Безнең менә 100-дән 30-га якын докладчик булды. 4 сессияда. Шуның 2 сессиясын без үзебезгә алып, аны симпозиум рәвешендә Касим төбәге һәм Сура Ока елгасында яшәүче татарларның, татар халкының тарихында, мәдәниятендә һәм Россиян дәүләтен төзегәндә өлеше дигән без симпозиум рәвешендә алып бардык. Бик кызыклы докладлар булды, чыгышлар. Шунда төрле тәкъдимнәр бар. Шуларда төрле кешеләрнең менә ул китап итеп аны бастырып чыгарга тиешбез. Әйтәсем килә, чынлап та Касим әле төрлечә карау. Касимда без бик матур монда тәкъдимнәр, мин үзем дә әйттем. Беренчедән Касим шәһәре музей, тарих шәһәре булырга тиеш. Икенчедән ЮНЕСКОның списогына, мирас списогына кертергә бөтен дөнья, Казандагы шикелле, Болгар шикелле һәм Свияжск, Зия, Урта Азиядагы шәһәрләр шикелле. Шуннан соң монда инде татарның тарихын таныту да зур. Мин җирле рус ханымнар белән сөйләштем. Ничек карыйсыз, төрле кеше төрлечә карый. Ничек карыйсыз дип әйттем. Моңа алар әйттеләр, без бик шатбыз. Хатын кызга һәйкәл куела, бик хатынга, татар хатынына, урысмы, татармы, ансы безнең өчен беренче түгел. Безгә ул әни, ул бик шәхес. Шуның өчен Сөембикәннән кую беренче туристларга да бик шәһәргә бик файда китерәчәк һәм татар тарихына. Димәк, инде һәр татар Касим шәһәренә барып, әлеге һәйкәлне күрергә тиеш дигән нәтиҗә ясый алабыз. Безнең проектлар бар, татар тур дип. Ул Искергә дә керә, ул Уралга да керә, ул Казакстанда татар булган бистәләр, борынгы җирләрнең бөтенесендә шунда кертеп татар турда Касимның бер зур объект булачак ул. Менә сез әйткәнегез бар, без татар тарихы һәм мирасны өйрәнүгә шәхесләрне күтәрергә тиеш. Татарлар бит алар Россиянең иң белемле, иң аңлы халкы дип әйтергә мөмкин. Менә күптән түгел Татарстан галимнәре, татар галимнәре дигән китап дөнья күрде. Менә шул китап турында да безгә сөйләп китегезче. Бу китап электән кирәге, аны безнең Татарстан Фәннәр академиясе чыгарырга тиеш. Ләкин Мәскәүдәге Илдар абый Күкмарадан тамырлары, Утямышев академик, безнең Табигый Фәннәр академиясының Россиянең вице-президенты, аның инициативасында чыккан шәхси финансирование булган, дәүләт рәвешендә булса яхшырак та булыр. Бу китапта 121 кеше
кергән, күбрәк тә кергә тиеш, күбесе кермәгән, кемдер ачуланып та калырга мөмкин. Ләкин монда бу китапның бер зур нәрсәсе бар. Беренчедән бу китапта 3 төркем күрсәтелгән. Беренчедән 17-нче, 18-нче, 19-нче, 20-нче гасырда булган татар безнең просветительләр, анда Мәрҗани, шуннан 30 Имәни, Баруди һәм шундый зур шәхесләр, Каюм Насирилар кергән. Алар безнең алтын халыкның алтын шәхесләре дип әйтсәм дөрес була. Икенчедән совет чорында булган Рауль Сагдеев, Нигматуллин һәм башка зур галимнәр, Валиевлар, академиклар, космоска очырганда эшләгән, институтларны алып барган кешеләрне киткән. Өченчедән хәзер яшәүче Америкада, Татарстанда, Россиядә яшәүче шәхесләрне киткәннәр. Шуларның арасында Индус Риза Күстагиров бар, мәсәлән. Шуннан соң инде безнең Фәннәр академиясының Салахов бар, иптәш һәм башкалар. Тарих институтының директоры, элекке директоры Рафаэль Сипхач Хакимов, Радик Салихов, Ким Миннуллин һәм башка шикелле шәхесләр дә кергән. Шуның өчен бу китапның башы дип уйларга була. Әле икенче томы булыр. Монда тәкъдимнәр булга. Мин презентацияда беренче көнендә булдым. Татар информда андай без әйттек. Әле булачак мондай китаплар врачларга башланган, табибларга, язучыларга, журналистларга. Шул эшне алып барсак, безнең галимнәр белән төбәкчеләр берләшеп эшләсәләр, бу бик зур файда китерәчәк. Чөнки татар милләтен шәхесләр аркылы танытып була. Искиткеч зур энциклопедик. Бик матур китап ул, беренче адым дип әйтергә була. Альберт әфәнде, тагын нинди эшләр белән кайнап яшисез бүгенге көндә? Безнең зур планнар бар. Беренчедән быел без зур чаралар үткәрдек. Аны Питрәч дип әйттем, мәсәлән, менә хәзер Касимны үткәрдек. Алда безнең инде Урал форумын төзибез. Алла бирсә сентябрь аенда без Пермь өлкәсендә бер-ике җирдә тукталып, Барда районы, Пермь шәһәрендә, Серов шәһәре, Свердлов өлкәсендә, Екатеринбургта, Чиләбе өлкәсендә, Үзбәгәрәктә, Мөслим белән Куншак районында, Чиләбедә һәм башкасында безнең бер десант инде фәнни төбәкчеләрнең десанты була. Шуннан Үзбәгәрәк шәһәре менә монда аның китабы да чыккан. Аларның мәктәбенә 100 еллык була һәм беренче директорына 140. Без анда фикерләр бар. Тукай һәйкәле куярга, мәктәпнең исемен үзгәртергә Тукай, мәчет төзелә. Без инде мемориал такта куябыз. Камалов Жамалиддин Сиразиддин ул беренче мәктәп директоры. Ул мәктәпне ачкан, ул репрессияга эләккән 37-нче елда 6-нчы число. Менә мин без бүген искә бөек ватан сугышын искә алабыз 41-нче ел. Без әйтәсем килә үземнең дә менә тарихны караганда, бер бабам үзенең репрессияда 36-нчы елда, икенчесе бер аяк белән кайткан сугыштан, әтием дә фронтта, бөтен туганнарымны әни яктан карап чыктым. Безнең инде 80% ир кешеләр шул сугышта торып калганнар, үлгәннәр, кемдер блокадный Ленинградта, кемдер Сталинградта. Мин аларның биографиясын кызыксынып өйрәнә башладым. Шәҗәрәләр төзеп, менә һәр кеше, татар кешесе, төрки, мөселман кешесе 7 буынны белергә тиеш. Мин үзе 9 буынны таптым. Ул минем коллегалар ярдәм итә, архивларны өйрәнеп. Шуның өчен без татар авылларын тарихын өйрәнгәндә без беренче юнәлештә эшлибез. Беренчесе бу булган авылларның янындагы табигатьне өйрәнү, изге урыннарны, елгалар, ташлар, изге. Икенчедән бу инде мирасны өйрәнү, археология һәйкәлләре, кабер ташлары, архитектура, булган элек карханәләр, заводлар, фабрикалар, кирпичный заводлар, бакыр базлары һәм безнең коллегалар архивны өйрәнеп, анда метрикаларын табалар һәм шәҗәрә төзегәндә авылларның тарихын белү өчен беренче авылның исеме кайда чыккан археолог белән чагыштырып һәм башка материаллар һәм музей материалы, газетларны өйрәнеп, менә шул икенче сүз әйттем сезгә зур инде шәхесләр. Шул шәхесләргә соңгы вакытта игътибар итә башладык. Чөнки шәхес милләтне бөек шәхесләрдә, бөек халыкта, бөек халыкны бөек шәхесләр күтәрә. Әйе. Менә сез алып килгән менә бу никадәр мирас бит монда, никадәр китап, әйе, алар барысы да инде безнең татар милләтенең шулкадәр бай тарихлы икәненә тагын бер исбатлап куя. Менә чит илгә барганда безнең татар дип әйтәләр. Татарлар сез беренчедән кызларыгыз чибәр, җегетләрегез матур антропология ягыннан. Икенчедән сез динле халык, сез укымышлы халык, фәнди халык, китап халкы, ислам халкы дип әйтә. Китап халкы дип әйтә, булай гына түгел бит ул. Ләкин сезгә бердәмлек җитми. Шуның өчен бу ел исламны кабул иткәндә 1100 еллыкны без Булгармы үземдә вакытында 89-93 елларда ЮНЕСКО аркылы һәм безнең Ленинград коллегалар белән Казаннан вакытта Муртазада яшәгән, без матур итеп Ибн Фадланның юлының маршрутын өйрәндек. Шуны менә әйтәсем килә, шунда
her vakit onlarga tiyiş, biz İslam dini bizni birleştirge tiyiş, biz bir halık, Türkiye halık, biz bir yaktan Türkiye İslam sivilizasyonuna kirebiz, ikinci yaktan biz hazırki Евразия, Россия sivilizasyonuna kirebiz. Şunun için Tatar halkı büyük, uzun onlarga tiyiş, özümüzge beye birge kirek, dürüst. Big rahmet Albert Efendi, bugün ertəgizini bizning bilan başlaganıгыз için şunlapta şu kadar matur söyleşi buldu bu. Alğa tabada sizge zordan zor oңuштар. Big rahmet sizge isen sağ kuruşuruz da bileyim. Bizim milletleşerge iminlik, her birizge selametlik, gayle baxıtı, isen sağına yaşayık, birge buluyuk. Zor rahmet. Hürmetli televizor karşılar, bugünkü şular ide tapşırığımızı televiziyanın Altın Fondundan Zinnur Nurmuhamedov jıra bilen tamamlayız. Kader bulup kilde balık, kıyaş nurunu kapladı, davul uzdı, hayat uzdı, bir kız dostum tapmadı. Düştü bir kız kanatında yarası, yaş aralaş yılmaya yukarıda balası. Zor dağıldan yaşardı.